Сәлемсіз, эфирден алықлар вақты студияда Лина Хасяншина. Әлмәт пенсионерлары спортта сынаша. Ознақайда күреш турниры узды. Шояннар һәм тапқырлар Әлмәттә жиылды. 13 октябрда 22 сағатта ашығыш хезмәтләр телефонына Агропоселок микрорайоны агрохимиклар урамында янгын чыгу турында хәбәр килә. Анда мунчага ут каба. Янгын нәтиҗәсендә ут белән түбә түшәм тышлыгы мунчаның эчке бүлмәләре юк ителә. Янгынның гомуми мәйданы 24 квадрат метр тәшкил итә. Янгынның сәбәбе ачыклана. Әлмәттә 3-нче буын спартакиадасына багышланган пенсионерлар һәм ветераннар арасындагы 12-нче көзге ярышлар марафоны уза. Программада 14 спорт түре. Соңгысында дартс һәм ГТО нормаларын тапшыру буенча ярыштылар. Тулырак мәгълүмат алдагы сюжетта. Ярышларда катнашучылар бер-берсенә игътибарлы булды. Дартска дротик ротуның дөрес техникасын әйтеп тордылар. Шулай ук физик күнегүләр ясадылар. Пенсионерлар күрсәткән нәтиҗәләр ГТО нормаларыннан югарыракта. ГТО – это как раз то направление, которое позволяет не быть профессиональным спортсменом. ГТО профессиональ спортчы булмаганнарга да шулай ук ниндидер дәрәҗәдә физик әзерлекне бәяләргә мөмкинлек бирә торган юнәлеш. Бу яктан безнең пенсионерлар өчен бу физик активлыкның оптималь формасы. Физической активности, которая доступна. Актив озын гомер программасы кысаларында пенсионерлар арасында узучы 3-нче буын спартакиадасы Әлмәттә 2018 елдан бирле тормышка ашырыла. Пенсионерларны актив тормышка җәлеп итү ветеран оешмасының төп бурычларының берсе булып тора. По программе они все. Программа буенча алар барысы да бик яхшы әзерләнгән. Безнең пенсионерлар һәр вакыт катнашалар. Барлык оешмалар да бу ярышларга кушылырга тырыша. Беренчедән, бу пенсионерларны сәламәт яшәү рәвешенә җәлеп итә. Нәрсәгә дә булса омтылырга этәргеч булып тора. Аларның һәр кайсының ниндидер максаты бар. Алга барырга, урында утырмаска. Не засиживаться на месте. Ярышларда катнашучыларның берсе Нәдир авылыннан Рәзинә Миннегалиева яшьтәшләре арасында спорт хәрәкәтен алга этәрә. Спорттан тыш культура белән дә тыгыз бәйле ул. Гомумән актив яшәү рәвешен алып бара. Бик рәхәт, бик күңелле, танышабыз, дусласабыз, күрешәбез. Элеккеге дусларыбыз, бергә эшләгән хезмәттәшләребез белән күрешәбез. Әлбәттә, безгә әзрәк йөрү кирәк, кешеләр белән аралашу кирәк. Гелгенә өйдә ятып, гелгенә бакча кармалан, ул инде ансы да аның бер төрле физкультура инде. Ә монда бит рәхәт, башкача, яшисе килә. Ярышлар команда беренчелегендә дә, шәхси беренчелектә дә бар. Хәер, катнашучылар да, оештыручылар да иң мөһиме югары казанышлар һәм җиңү түгел, ә катнашу булуын таный. Әлмәт районында 20дән артык корт бар. Бу ялларда да аларның берсендә Ишегалды футболы буенча финал ярышлар узды. Уен яшәү урыны буенча командаларның спартакиадасы кысаларында узды. Уен ничек узуы һәм анда кем җиңү турында Алия Бәйрәмалова сюжетында. Оруч футбол белән күптән шөгыльләнә. Башта РТС-та дуслар белән футболга йөри, аннан легенда командасына күчә. Сегодня мы играем с ракеткой энергии. Ракету мы победили со счетом 5-1. Я сам тоже играл с ракетой первого тайма, потом мне стало плохо, а сейчас поддерживаю, помогаем, говорю как. Надеюсь, возьмем первое место сегодня. В прошлый раз взяли, надеюсь, и сегодня возьмем. Физик культура, спорт һәм туризм идарәсе башлыгы Дмитрий Бакалдин сүзләренә караганда, хәзер егетләрне мондый ярышларга җәлеп итү авыр. Постепенно переформатируется наш дворовый спорт. То есть, если раньше во дворе огромное количество мальчишек, девчонок занимались на картах, бегали, играли, сейчас гораздо. Ишегалды спорты акырынлап үзгәрә. Элек Ишегaldында кортта бик күп малайлар һәм кызлар шөгыльләнсәләр, хәзерге вакытта аларның саны азрак. Чөнки тенденция шундый ки, балалар экстремаль спорт, киберспорт белән мавыга башладылар. Аларны тышка Ишегaldына уйнарга чыгару кыен. Без балаларны безнең ярышларга җәлеп итү өчен яңа формат эзлибез. Вот эту шаговую доступность. Но мы поэтому новые форматы ищем. Быел спартакиада 4 спорт төреннән тора. Футбол, мини-футбол, күңелле эстафета һәм хоккей. Аларның икесе инде узды, ә икесендә егетләргә көрәшергә туры киләчәк кенә әле. Ишегалды футболы турнирында 13 команда катнашты. Иң яхшыларның өчесе Энергия, Ракета һәм Легенда бүген үз көчләрен сыный. Көн суык булуга карамастан фанатлар эскәмиясе гөрли. Уенчылар өчен җан атарга аларның якыннары килгән. Мы болельщики команды «Энергия». На игру мы приходим периодически. Вот, в
Довольно часто. Сегодня им тоже желаем победы, успехов, чтобы одержали победу и заняли первое место. Уен нәтижеләре буенча җиңүчеләр билгеләнде. Беренче урынны Легенда яшүсмерләр клубы командасы яулады. Барлык уенчылар да дипломнар һәм медальләр белән бүләкләнде. Олия Байрамалова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда Россия торак коммуналь хуҗалыгының мактаулы хезмәткәре Татарстанның атказанган торак коммуналь хезмәткәре Инсаф Султанов истәлегенә көрәш буенча республика күләм турнир булып узды. Ул нефтьчеләр ярдәме белән төзелгән спорт комплексында үткәрелде. 9нчы тапкыр оештырылган ярышлар спорт бәйрәменә әверелде. Анда район җитәкчесе Марсель Шайдуллин да катнашты. Толырак Илмира Шәрифуллина сюжетында. Инсаф Сәйит улы яшьтән үк районны үстерү, төзекләндерү эшендә беренчеләр рәтендә була. Халыкка яшәү өчен уңай шартлар тудыру борчы яна. Ел сайын шундай ролап, зурлап, шушы көрәш буенча турнир үткәрәләр. 160 көрәшче, алар барысы шатланып килгән. Хәзер инде үзенең монда чемпионнары булачак. Монда инде район чемпионнары, шулай инде республика, Россия чемпионнары килгән. Шуңа күрә менә барысына да уңышлар телисе килә. Инсаф Султанов үзе дә көрәшә. Күп еллар көрәш советы рәисе булып санала. Балаларында да спортка мәхәббәт тәрбияли. Актив olarak en birinçilen ул безне эшкә өйрәтте. Спортка яратырга, спортны өйрәтте. Һәр вакыт ниндиге спортны алсаң, шул көрәш алсаң, теннис, лыжи, bütün спортны яратадыр ул. Һәм безне дә шунда өндәде. Һәр вакыт ял көннәрен без аның белән бергә кыш көне лыжага чыгадыр. Җәй көне волейбол уйнарга йөридер. Суга барганда бергәләшеп yüзәдер. Шуңа һәр вакыт спортны яратырга өйрәтте. Инсаф инде ул миңа калса шәһәр өчен бик күп кешен салган кеше, ул шәһәр эчендә менә дигән җитәкче булды, гаилә эчендә менә шундый зур терәк булды. Без аны сагынабыз. Ярышларга республиканың төрле районнарыннан иң көчле көрәшчеләр җыйналган. Бүгенге турнирда 12 районнан барысы 160 спортчы катнаша. Әлеге минутларда көрәш 2 келәмдә бара. Бәйгенең баш хөкемдәре районның физик культура, спорт һәм туризм идарәсе җитәкчесе Рәфис Минниханов булды. Азнакайда көрәш бәйрәме, безнең үзебезнең иптәшебез, безгә бергә көрәшкән җитәкче, ул көрәшче дә булды. Шуның турниры 9нчы мәртәбә уза. Безнең республикадан иң көчле көрәшчеләр килделәр. Әлмәтләр дә, Актанышлар да, монда бүтән көчле көрәшчеләр. Бу инде безнең республика ярышларына бер әзерлек дип бара инде, бер-беребезне сынап карыйбыз. Көрәшчеләр көн дәвамында көч сынашты. Җиңүчеләргә кубок, медальләр тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлеге ярышта калабызның Олимпия резервындагы спорт мәктәбендә көрәш белән шөгыльләнүче егетләр дә югары әзерлек дәрәҗәсен күрсәтә. Һәм калабызга 2 алтын, 2 көмеш, 3 бронза алып кайта. Егетләр Фәнил Мингазов җитәкчелегендә шөгыльләнә. 13 октябрьдән 15-нә кадәр Казанда Татарстан йөзү спортының 100 еллыгына багышланган республика беренчелеге узды. Анда 391 спортчы үз районы данын яклады. Әлмәтлеләр 8 алтын, 2 көмеш һәм 3 бронза медаль яулады. Әлеге нәтиҗә белән калабызның йөзүчеләре командасы 3-нче булды. Киров Бекиров һәм Егор Игнатов беренче разряд нормативларын үтәде. 14 октябрьдән 16-сына кадәр Олимпия резервындагы спорт мәктәбендә грек-рим көрәше белән шөгыльләнүче егетләр Яршалы шәһәрендә узган республика кубогында һәм чемпионатында катнашты. Кубокта 18 яшькәчә егетләрдән торган 9 команда катнашты. Команда матчлары башта Әлмәт-Лениногорск арасында, аннан Түбән Кама, Урыссу, Яршалы белән узды. Төрле авырлык категорияләрендә көрәшкән Әлмәт командасы 3-нче урынны яулады. Команда ярышлары белән параллель республиканың иң көчле көрәшчеләре арасында республика чемпионаты узды. Анда калабызның грек-рим стилендәге көрәшчеләре 3 алтын һәм 2 көмеш медаль яулады. Әлмәттә Идел буе лигасының беренче КВН уены узды. Бөтен Россиядан җыелган 8 команда 2 көн шәһәр халкының һәм кунакларының кәефен күтәрде. Юмартлар уенын безнең төшү төркемдә күреп кайтты. Добрый вечер, Альметьевск, здравствуйте! Идел буе үзәк лигасы иң олы һәм абруйлы КВН лигаларының берсе. Анда югары рейтинглы командалар катнаша. Анда уенчыларны киләчәк телевизион уеннарга әзерлиләр. Мы собрали молодые команды. Я думаю, что лет через 10, а может быть и меньше, мы будем смотреть на этих ребят, которые сегодня выступали с КВНом. Они будут главными телевизионными звездами российского телевидения. Мы под вашим участком нефть нашли, лет на 300 хватит еще.
В общем, вы и ваши родственники будут получать большой процент. Начинаем разработку. Ике көн Нефтче мәдәният сарайында 8 команда чыгыш ясады. Алар арасында Әлмәттән Каракүз командасы да бар иде. Алар уенның беренче көнендә чыгыш ясады. Мы долго готовились. Без озак әзерләндек. Бер атнадан артык вакыт эчендә без көн сайын мәзәкләр яздык. Алар төзәтелә. Без аларны үзебез төзәтәбез. Эш көн сайын узды. Һәм менә бүген кадерле көн. Без инде ниһаять аларны күрсәтәчәкбез. Мы наконец их покажем. Каракүзгә Самара, Оренбург һәм Сыктывкар командалары көндәшлек күрсәтте. Катнашучылар үзләре Ираклык камаучаламый ди. Шулай итеп, 1943 командасы 451 чакрым араны узып Оренбург шәһәреннән килгән. А чё это мы раньше такие злые были? Да просто у нас столько велосипедов не было. 2 сәгатьлек уен үз иченә сәламләү, фоторазминка, муматлон һәм КВНчылар яраткан сәхнәләрен үз ладына үзгәртергә тиеш булган кинодан сәхнә бәйгесе алды. Югары лига чемпионы Дмитрий Бушуев сүзләренчә, бу бәйге эксперименталь булды. Вы знаете, когда нам удается Александру Васильевичу уговорить... Александр Васильевичны югары лиганың ниндидер яңалык кертергә, күндерергә бик авыр. Бу һәрвакыт бер үк механизм буенча бара. Без башта эксперимент ясыйбыз һәм сынап карыйбыз. Аннары гына алар зур лигада пайда булалар. Сез бүген соңгы конкурста эксперимент булдыгыз. Бу экспериментлар өчен сезгә зур рәхмәт әйтәсе килә. Спасибо вам за эти эксперименты, они были разные. Уенчыларны бәяләргә шулай ук «Реальные пацаны» сериалы актер Игорь Ознобихин, сборная «Татнефть» КВН командасы уенчысы Светлана Малюткина килгән иде. Алар уенчыларның миниатюраларында актив катнашты. Уенның нәтиҗәләре буенча финалга 4 команда чыкты. Ул Каракүз, Фильпром, Правком һәм Уголок чудес командалары. Алар монда тагын 2 декабрьдә финалда очрашачак. Олия Байрамалова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Олия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмесез булыгыз.